Безнең чираттагы киңәшмәсе, карап китәсе мәсьәләләр дип кенә. Безнең Рифат Мисачка 60 яшь тулды. Ярай син бара, бөтен күчәдә бик күп объем эшләде, мәктәпләрдә бик күп объем эшләде, су буенча бик күп объем, бүген дә эшләп ята, шуңа күрә саулык, сәламәтлек сиңа, киләчәктә дә бергә матур итеп эшләргә язсын. Ярым, давай. Римма Зеевна тоже туган көне, давай. 22 январь. Җәй буе под напряжением яшәдек инде без ни. Теге двухконтурныйга күчтек бит инде, биреп буламы икән, биреп буламы икән дип. Аллага шөкер, тәки җылылык биреп бетердек без Римма белән берлектә. Ничә хәзер синең 11 котельный бар, әйме бүгенге көндә? Шул, давай уңышлар сиңа. Отопительный системага күчеп бетте безнең ниләр, йортлар. 11 котельный куелды, социаль объектлар тулысынча күчте инде безнең шулай җылылыкка. Төяк объектлар да безнең узган елгы ике котельный да кушылды, шуңа күрә җылылык бирмәгән җир калмады. Чөнки 1260 квартира, аның һәрберсе шәхес, 1260 кешенең 1258-е за, икесе каршы, шуның аркасында сессия ковидта утырдык инде без күп, Илшат та утырды, мин дә утырдым, доказа итеп. Шуңа күрә хәзер бит тормышлар икенче инде, җәмгыять икенче, шуңа күрә ну алар да риза булдылар кире, шуңа күрә ул ике квартирага да җавап бирелде, шулай булгач зур эш эшләнде дип әйтәм мин. 2020 елның 15 сентябреннән алып 27 сентябренә кадәр барлыгы 137 хәбәр теркәлде. Административ практикага килгәндә барлыгы 41 беркетмә төзелгән. Коронавирус буенча саклау чаралары күрмәгән өчен 31, җәмәгать урынында исерек хәлдә йөргән өчен 4, балигъ булмаган балаларны тәрбияләү буенча бурычларын үтәмәгән өчен 4 беркетмә, административ надзорны бозган өчен 1 һәм төнге вакытта тынычлыкны бозган өчен 1 беркетмә төзелде. ГИБДД эшчәнлегенә килгәндә, 2 атна дәвамында 11 юл һәлакәте теркәлгән, шуларның берсендә кешеләр тән җәрәхәте ала. 178 юл-транспорт хәрәкәтен бозу очрагы теркәлгән, шуларның 4-се спиртлы эчемлек кулланган хәлдә транспорт белән идарә итүчеләргә карата беркетмә төзелгән. Магазиннарны китерделәр безнең, по-моему. Пятерочканы китерделәр. Бер көн ни, Рөстәм Нургалиевич бик каты итеп әйтте ул, бернинди ослабление булырга тиеш түгел дип. Бу коронавирус буенча шул ук масочный режим, антисептиклар, кирәк икән перчаткалар, бөтенесе булырга тиеш. Күреп торасыз, ни, Европада инде кире күтәрелә, Россиядә кире күтәрелә, 7 меңнән артты, по-моему, да, кичәне киләләр. 7 меңнән артты, кире күтәрелә бит инде. Шуңа күрә бернинди ослабление булырга тиеш түгел. Һәм киресенчә катгыйлатырга диелде һәрбер җирлектә, һәрбер кеше саклану чарасы. Шуңа күрә мин сездән дә сорар идем, давай бу ни магазиннарда, общественное питание дә безнең бит бүгенге көндә хәрәкәттә. Шуңа күрә алардан нинди ни Диана, сиңа да кирәк икән комиссияне әйдә карап чыгып, кире аларны восстановить иттерергә. Кайда безнең күбрәк кеше җыела, аларда безнең обязательно ни булырга тиеш. Менә монда утырганнарның кайберләренең бар, кайберләренең юк маскалары, шуңа күрә бернинди андый ни булырга тиеш түгел. Маска икән, маска бөтенебезгә дә, һәрберебезне саклану чарасын күрергә тиеш. Кызлар, җегетләр, күрәсез, нәрсә творится. Европа илләрендә дә ишетеп торасыз, аны сезгә кабатлау кирәк түгел. Һәм мин сездән дә сорар идем, Нурия, давай ни, көн саен давай миңа докладывайте, без бит яз көне шулай эшләдек, җәй көне шулай эшләдек сезнең белән. Ничә рейд булды, кайларда нинди замечаниелар безнең? Кирәк икән бит җитәкчеләрне дә. Әлеге көндә участковыйлар тарафыннан ул эш алып барыла инде, алар ежедневно бөтен в основном Актанышта булган магазиннарда ниләр рейдлар йөриләр, беркетмәләр көндә төзелеп бара. Шуңа күрә әле безнең базарларда да бару тәртип сакланырга тиеш. Пятя безнең күп түгел инде. Пятерочка, универсам, базар бездән торган эшләнергә тиеш дип әйтәм мин. Ну, мәктәпләр само собой. Мәктәпләр, балалар бакчалары иң опасный урыннар шулар. Больница само собой саклану чаралары атыйда булырга тиеш. Шуңа күрә менә аны давай заново без кире күтәрә башларга тиеш.